Ижатқа келу еш күтілмегенде болды. Мен ең бірінші шиғырымны 4-ші сыныпта оқығанда яздым. Ол бұлай болды. Менің апа Разилия 8 мартта болса керек, әлі әнкейінің туған күні болды мекен, қазірінде қатарлабым. Әйді Разилді әнкейіні құтлайбыз дейді. Мен неше құтлайбыз. Ол бір бет қағаз алды да, шунда бек мотор етіп шешек рәсім ясады. Ол вақытта ол кебетлерінде открыткалары жоқ. Менә әйдә менә шушы ак биткә салган шешек белән котлыйбыз, әмма ләкин шешек кенә аз, син аңа шигырь язды. Мен минем шигырь язганым юк бит. Язарсың, син бит мукам айнада яттан беләсең инде, 4-нче сыйныфта гына укысаң да шигырьләрне яратасың. Нишесең инде апа кушкач язмышы булмый, янда әнкәй өчен бит. Һәм мин шул вакытта 8 еллык шигырь язган идем. Һәм шуны кычкырып әнкәйгә укыдык, бүләк иттек. Шушы әнкәй шул хәтле сөенде, мин шак каттым. Бәхеткә дип әйтим мен язмыш кушуы буенча дип әйтимме. Мин беренче курста вакытта ук Мәскәүгә баргач өйләндем. 20 яшь идем мин ул вакытта. Күрше Тулай торакта яшәүче, медицина институтының Тулай торагында яшәүче студентка Алия исемле кызга өйләндем. 1 елдан соң безнең үзебезнең кызыбыз туды, Сөембикә исемле. Һәм бит гаиләне бит ашатырга, эчертергә, торак урын табарга кирәк. Мин ул Мәскәү читендә бер җимерек кенә бер дача сымак нәрсә таптым. Шунда яши башладык. АЗЛК дигән завод, Москвич машинасы чыгара торган заводка тимерчелек цехына эшкә барып урнаштым. Гади бер эшче булып. Ул тимерчелек цехын күрсәгез, анда искиткеч зур пресслар, алар дуңгыр тимерне кисәләр, басалар, эшкәртәләр һәм башкалар. Анда кулакчыннар кидертәләр инде кулакта маламасын өчен. Мин төне буе шунда эшлим, кичке 11-дән иртәнге 7-гә хәтле, шуннан соң 7-дә үземнең Тулай торакка йөгереп кайтам да, җыгынам, киенәм дә, чәй эчәм дә, лекциягә йөгерәм. Әмма ләкин кулаклар тонган инде, баш авырта, төнлә йокламаган, кай вакытта лекциядә чыгуга да китә идем. Шуңа күрә мин анда озак эшли алмадым, 1 елга якын эшләдем дә, аннан соң инде аннан киттем. Аннан соң мин үзебезнең Тулай торактан еракта түгел, янәшәдә генә дип әйтергә була, макарон фабрикасы бар иде. Шунда барып эшкә урнаштым. Анысы инде бик әйбәт булды. Ни өчен әйбәт булды? Чөнки анда тамак юк. Анда ашаталар, макарон пешереп ашаталар, башкалары. Һәм аннары тагын бик мөһиме шул, эштән кайтып киткәндә мине инде студент буларак, хәерче студент буларак жәлләптер, кызганыптыр инде макарон биреп җибәрәләр иде. Әмма ләкин шул начар, мин инде бу макарон фабрикасында эштә киткәннән соң макаронны өйдә пешерми башладым. Чөнки шул хәтле туйдым макарон ашап. Бүтән нәрсәләрне ашый башладым. Минем үземнең бер принципым бар, үземнең бер фикерем бар. Мен бер кайчанда мәхәббәт турында кычкырып сөйләшергә, яратам дип әйтергә тырышмадым бер кайчанда. Син аны сүзгә әйләндермә, син аны гамәлдә күрсәт яратканыңны. Минем принципым шул иде. Минем бер шигырем бар, ул турында мәхәббәт турында артык кычкырып сөйләшкәнбез. Тау юлын аппак кар томалады дип. Менә тауда бит әзрәк кенә пышылтап сөйләшергә кирәк. Анда кар, теге урысча әйткәндә, лавина кар ишелеп төшә бит җимерелеп. Әгәр дә кычкырсаң, мәхәббәттә шулай юк. Мәхәббәт турында бик кычкырып сөйләшә башласаң, ул җимерелеп төшәргә мөмкин. Ялкын минем иң истә калганы беренче эшкә урнашу булды. Мин Мәскәүдә әдәбият институтын тәмамладым, 5 ел укыганнан соң кайттым. Әле эшкә урнашмаган, матбугат йортында, менә шушы йортта, 2нче катта язучылар берлегенә таба барам коридорда. Карыйм, бер заманы бер ишек ачылып китте дә, анда бер мөлаим гына ханым килеп чыкты. Мин инде аны каядыр фотоларда күргәнем бар иде. Бу Роза Хафизова, Ялкын журналының баш редакторы. Безнең бер вакыт орын бар, шунда эшкә урнашсаң, безгә дә сиңа да начар булмас инде дим. Гариз яздым да инде эшкә урнаштым. Мине бүлмәгә кертеп утыртты, өстәл күрсәтте, урындык бирде. Миңа инде редактор кушты, менә шушындый нәрсә язарга, шул мәктәпкә барырсың, шуннан бер мәкалә алып кайтасың дип, мин бардым мәктәпкә, мәкаләне яздым да, Түбән районына үземнең туган авылыма кайтып киттем. Бер атна микән, 2 атна микән, бу узганнан соң килдем дә коридордан узып барам. Әлегә баягы каршыга Роза Хафизова килә. Син бездә эшлисең түгелме соң дип әйтәм, эшлим. Сез әйткәнне яздым мин. Соң бездә бит бер мәкалә генә язып куйыңлар. Бездә бит иртән килеп эшкә, кичкенә кайтып китәләр. 9-да киләләр, 6-да кайтып китәләр. Мин әле шуның да рәтен белмидем. Менә шунда мине әкренләп кенә кысага кертә башладылар. Әмма ләкин анда кыенлыклар да булды. Кайттым бит, Мәскәүдә гаиләм бар. Хатыным шулай ук Казанга кайтты. Ул Тулай торакка урнашты медик буларак. Миңа урын юк яшәргә, миңа Тулай торакта юк, бер нәрсә дә юк. Мин шуннан соң редакциядә кайшап-са куны бери башладым. Эш бетә сәгать 6-да, кешеләр кайтып китә, минем эшләрем бар әле дигән булам да, калам да, кич белән иске подшивка газетларының иске подшивкаларын җәеп куям да,
пальтаны жабынам да, шунда йоклыйм, шунда кунам. Иртә белән халык килгәнче инде торып, җыунып, әзер булып калам, мин иртүк эшкә килгән шикелле. Шул билгеле сыннан белделәр инде, минем анда куна бергәнне. Һәм көннәрдән бер көнне мин шул газет журнал нәшриятының генераль директоры Долгов дигән абзыйга кирдем. Син кайда яшисең соң ди. Мен әйтәм, ачылсаңыз, мин редакциядә куна берим. Ничек инде редакциядә? Мен әйтәм, менә иске подшипкаларны җыеп куям да, өсткә пальто ябынам да, шунда кунам. Юк ди, менә безнең мөмкинлегебез юк, мин сиңа бүгенге көндә фатир бирә алмыйм, әмма ләкин мин сиңа яңа подшипкалар бирә алам ди. Иске подшипкада йокламасын, әйбәт яңа подшипкалар ошо яртыгы булды инде. Елмаюга, юморга барып җибәрде һәм билгеле ярты елдан соң миңа бер бүлмәле фатир бирделәр, ансына өчен рәхмәт. Әмма ләкин менә шу истә калган вакыйга яңа подшипкалар өстендә дә йокларга насыйп булды. Мөдәррис минем яшьлек дустым. Бу әдәбиятта гына каләндәшем түгел, дустым түгел. Без инде 15 яшьтә вакытта ук, мин вакытта Түбән Камада орта мәктәптә укыйдым. Мөдәррис Зәй районында укыйды, Түбән Биш мәктәбендә. Без йөри идек Чаллыдагы әдәби берләшмәгә. Анда шул хат яхшы әдәби берләшмә бар иде. Аның җитәкчесе Хәниф Хөснетдин дигән шагыйрь иде. Һәм безгә бу әдәби берләшмәгә ай сайын Казаннан шагыйрьләр, язучылар килә иде. Без мөдәррис белән шунда дуслашып киттек. Һәм мәктәпне тәмамлагач, 11 сыйныфны тәмамлагач, икебез дә Казанга, Казан дәүләт университетына укырга кирергә ниятләдек. Мин Чаллыга килдем, мөдәррис Чаллыга килде. Пароходка билет алдык та, башта базарга барып 1 килограмм помидор алдык, 1 буханка ипи алдык та, пароходка 4-нче класска киреп утырдык та, киттек Казанга. 18 сәгать бара иде ул вакытта пароход. Иртәнге 4-ләрдә 5-ләрдә килеп төштек Казанга. Киттек Татарстан урам буйлап җәяүләп. Ни өчен трамвайга утырмадык? Чөнки гомеребездә трамвай күргәнебез юк. Без аңа ничек утырасын да белмибез. Анда кергәч нишләргә икән дә без шуга белән җәяү генә барырга булдык. Бардык да менә шушы Кальсо дигән җиргә килеп җиттек. Карыйбыз, инде Баумул урамы дип язылган. Бездә бу бит безнең урам. Безнең бөтен газетларда, журналларда, китапларда языла инде Баумул урамы 19-нчы йорт дип. Киттек 19-нчы йортны матбугат йортын эзләп, килеп җиттек. Хәзер инде сәгать 8-ләр, 9-лар тулды. Халык эшкә килә башлады. Уфукта бик тә мәхәббәт гәүдәле бер ир-ат күренде. Ул Зәки Нури булып чыкты. Аның Чаллыга килгәне бар иде, безне яхшы белә иде. Ул безне күреп алды. О, Чаллы бандитлары, нишләп берсез монда? Безнең кулларыбыздан җитәкләде дә, икенче катка язучылар берлегенә алып менеп китте. Үзенең бүлмәсенә алып кирде, стол янына утыртты да, иң беренче сорауы: "Сез байлар инде?" дим. Сәбәе бай. Минем 12 сум акча бар иде вакытта кесәдә, мөдәррисен күп булгандыр инде. Утырыгыз диде, алдыбызга кагаз куйды да, ручка бирде, языгыз диде. Без әйтәбез, нәрсә языйк? Татарстан язучылар берлегенең җаваплы секретаре Зәки Нурига яшь шагыйрь мөдәррис Әгъләметдиновтан, Әгъләмов түгел иде ул вакытта, Әгъләметдинов иде, һәм Разил Валиевтан инде мин үзем язам инде, мөдәррис үзе гариза. Казан дәүләт университетына укырга кирүебез сәбәпле безгә матди ярдәм күрсәтүегезне сорыйм дип шулай әйтеп яздырттырды. Аннары алды да чыгып китте дә, бухгалтер киреп безгә 30 сум акча кертеп бирде, конвертка салып. Biz инде шок каттык. Чөнки андый акчаны безнең күргәнебез юк гомеребездә дә. Һәм шуннан соң сез кайда торасыз ди. Мәйтә без әле бер кая тормыйбыз, әле киләбез генә. Сезгә лә тулай торакка урнашканчы вакыт узар, әле документлар тапшырмагансыз. Менә мин хәзер шалтыратам Казан кунакханәсенә дип, менә шу Баумулларындагы һәм шалтыратты администраторга. Менә монда 2 җегет килгән, яшь шагыйрьләр, сездән урнаштырыгыз дип безне шунда җибәрде. Без шунда киреп урнаштык. Шунда 2 көн яшәгәннән соң тулай торакка барып урнаштык. Әле көннәрдән бер көнне үземнең иске китапларын актарып утыра идем. Бер китап эченнән килеп чыкты. Шул вакытта 1965 елны Казан кунакханәсендә яшәү турындагы квитанция бер тәүлеккә мин анда 75 тиен түләгәнмен икән. Менә ул вакыттагы бәя, бу вакыттагы бәя һәм безгә биргән 30 сум белән чагыштырып карагыз. Мин аны дәрәҗәгә бик артык сорамыйм да, ул турыда уйлаганым да юк минем. Нинди дәрәҗәгә ирешкәнемдерме, юктырмы? Минем өчен иң зур бәя, үзем өчен иң зур куаныч максатыңа ирешә алу. Нәрсәләргәдер ирешергә теләсәң, иң беренче чиратта мин аны соңра аңладым билгеле инде. Максатлы булу кирәк, алдыңа максатны кую кирәк. Һәм ул максатны никадәр иртәрәк куясың, шул кадәр яхшырак. Мин үземә инде язучы булырга, журналист булырга дигән максатны мәктәптә укганда куйган идем. Дөнья искиткеч буталчык, әмма ләкин дөньяның буталчыклыгын без
аңлатып та бетере алмыйбыздыр әле, һәм без аңа тәэсир итә алмыйбыз, иң мөһиме. Минем өчен дөньяның буталчыклыгына караганда үземнең күңелемдәге, кеше күңелендәге буталчыклыкны карак борчый мине. Әгәр дә күңелеңдә буталчыклык булмаса, үзеңнең күңелеңдә, син барыбер үзең теләгәнне тормышка ашыра аласың. Дөнья буталчыклыгын әйткәнчә, без аңа тәэсир итә алмыйбыз. Чөнки ул дөнья масштабында бүгенге хәлләр бер ничә үзгәртеп тә, аңлатып та батырган түгел. Мин заманда язган идем 20 яшьтә вакытта. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса үзем үзгәрәм дип. Минем 70 яшьлек юбилейга шушы шигырь белән кызыксына башладылар. Бер заманда кемдер сорады, ул ничә телгә тәрҗемә ителгән икән? Мин әйтәм, белмим, бер 10 тел бардыр инде. Һәм Татарстан милли китапханәсенең хезмәткәрләре һәм Пен клубның әгъзалары шуны өйрәнә башладылар. Һәм изләп таптылар, ул 53 телгә тәрҗемә ителгән икән. Шушы 53 телгә тәрҗемә ителгән бер шигырьдән аерым бер махсус китап башлап чыгардылар. Мәскәүдә укыганда мин күбрәк дөнья әдәбиятын укыдым инде. Француз әдәбиятын укыдым. Билгеле рус классикасын. Мин үлеп гашыйк идем Достоевскийга, Чеховка гашыйк инде. Аннары соңрак инде Мәскәүдән кайткач мин Антуан де Сент-Экзюперинең Маленький принц, Нәни принц әкият әсәрен, повестен татарчага тәрҗемә иттем. Ул минем иң яраткан әсәрләремнең берсе. Ин татарлардан инде иң беренче мин гашыйк идем Такташка. Такташ күңелгә тизрәк барып җитә иде, ул гадирәк. Ул романтикрак, яшьләргә бигрәк тә якын, яшьләрнең күңеленә. Тукайга мин соңрак килдем, Тукайның аңлар өчен әзерлек кирәк. Аннан соң инде Сибгат Хаким, Хәсән Туфан, алар һәммәсе дә миңа якын шагыйрьләр. Сугыштан соң шагыйрьләрдән Роберт Әхмәтҗанов мин бик гашыйк идем. Хәзер дә мин аны бик яратам. Мөдәррис инде үзебезнеке якты, Шырдаш, Зөлфәт, алар һәммәсе дә бик зур шагыйрьләр. Музыка, мин күбрәк татар музыкасын тыңладым. Мин авылда үскән малай буларак, үзем дә мин заманда гармонда да уйный идем, хорда җырлап та йөри идем. Сәйдәш музыкасына мин бөтенләй җаным тәнем белән гашыйк. Минем Сәйдәш моңа дигән хәтта шигырем дә бар, аңа көйдә язды Рәшит Абдуллин, ул җыр, бик матур гына җыр ул. Халык җырларын яратам. Эстрададан бүген көндә тыңларлык җыр минем күргәнем юк, соңгы бер 20-30 елда шаккатырлык. Сирәк-мирәк кенә бар, бик аз. Миңа менә ул Алтын чыры, татар музыкасының Сәйдәшләр чыры, алардан соң килгән чыр, Җиһановлар чыры, Заһидулла Хәбибуллиннар чыры, Мансур Музафаровлар чыры, Фасил Әхмәтовлар чыры, Рөстәм Яхиннар чыры. Менә шул чырның музыкасын мин бик яратам. Аннан соң Луиза Батыр Болгарый, аннан соң Резида Ахьярова. Шуннан соң инде безнең милли музыкабыз әкрен генә европалаша һәм милли төсмерләрне югалта бара. Керүен кердем, әле чыгып җитә алмадым. Мин менә узган ел гына бер бик зур тарихи пьеса яздым. Ул Мәдәният министрлыгының гранты буенча яздым мин аны. Ул Ибн Фатланың Болгарга килүе, Болгарда ислам динен кабул итү турында. Димәк, әле мин чыгып китмәгән идем. Аның беренче пьеса минем әйдә барай кызлар карак дип атала иде. Ул Тинчурин театрында 500-дән артык тапкыр барды, 15 ел буена. Аның үзе бер маҗара булды ул. Инде бер ай вакыт калган, без аны яңа елга чыгарга тиеш идек. Әле минем пьеса әзер, бер җырга да музыка язылмаган. Дамир Сираҗиев Луиза Батыр Болгарын чакырып китерде. Менә Луиза, монда пьесада 14 җыр бар, син аңа музыка яз. Луиза ничек инде языйм, кайчанга, кайсы вакытка. Ул әйтә, без бу пьесаны, спектакльне чыгарырга тиеш яңа елга, бер ай вакыт бар безнең. Луиза юк, булмый. Була, ул шундый кискен халыклы кеше иде, бик тиге, шундый дәртле, дарманлы кеше иде ул Дамир. Аны тыңламыйча мөмкин түгел иде. Ул Луизага бер бүлмә булып бирде. Луиза менә иртә белән керәсең, без сине бикләп куябыз. Без сиңа ашарга разил белән ашарга ташып торабыз әйбәттәге. Шишмаклар, пәрәмәчләр, шәйләр дип торабыз. Син язасың. Менә бер көнне бер ике җыр, икенче көнне бер ике җыр, икенче. Һәм шуннан да шул бер ике атна эчендә Луиза шушы 14 җырны язып чыкты. Һәм алар барысы да диярлек популярлашып китте. Менә Кышкы учак дигән әле һаман да популяр. Хәзер менә аны мюзикл итеп, аны фильм төшермәкче булалар. Мин дәвәти генә түгел, мин дәүдәвәти инде. Дәүдәвәти. Минем анакларымның балалары бар инде хәзер. Ике анагым бар, минем кызым Сөембикә, бер кызым бар, аның ике кызы бар, Камилә белән Җәмилә. Аларның берсенең Камиләсенең инде ике улы бар. Әмиргә инде 8 яшь зурысына, ул мәктәптә укый. Аннан кичесенә инде 1 яшь тулып узды. Әхмәт. Инде Җәмиләнең кеше анагымның улы бар. Анысы Халит исемле. Анысына шулай бер яшь ярым чамасы.
Мен алардан бик күп нәрсәгә өйрәнәм. Мин аларны өйрәтмим. Мин алар белән яшим. Мин тегеләй булыгыз, булай булыгыз дип әйтеп, кешегә акыл кертеп булмасын, мин шактый иртә аңладым. Алар белән бик күп аралашырга вакытым да юктыр. Дөресрәк, аларның вакыты юктыр. Алар башка җирдә яшиләр. Мәсәлән, Җәмилә инде гаиләсе белән Чиләбедә яши хәзер. Чөнки аның ире хоккейчы, ул Чиләбе хоккей командасында. Инде Камилә шулай үз йортлары белән яши. Алар безгә кунакта гына булалар. Шуңа күрә алар белән кунакта вакыт нәрсә, кунакта вакытны ачуланып та булмый. Шул сөеп калсаң гына. Аларның нәрсәсе ошый миңа. Аларның барысының да телләре үземнең туган телемдә, татар телендә ачылды. Шунысы бик ошый. Әмир әле баштарак урысча бөтенләй белми иде. Ул инде мине депутатны телләр законын гамәлгә ашыру буенча контрольдә тотты һәр вакытта. Өйдә аның белән бар тик татарча гына сөйләшер иде. Әгәр дә урысча бер сүз кыстыра икән, мәсәлән, минем хатыным Алия бер сүз ялгыш әйтә икән урысча, ул җигереп килеп әйтә иде. Дәвәти, үрмәк өчен паук дип әйтте ди. Шуңа бик миңа инде килеп әйтә иде. Аннан соң әйтә иде. Дәвәти, тартманы коробка дип әйтте. Мен шулай әйтеп, ул безне татарча сөйләшүне контрольдә тота иде. Билгеле хәзер алай ук түгел инде, чөнки балалар бакчасына йөри башлагач, урысчага күбрәк күчтәме, ләкин татарчасын бик әйбәт белә, әмма ләкин сөйләшүдә хәзер күбрәк практикада урысча, урамда дип әйтимме, мәктәптә дип әйтимме, ул инде бөтен балаларның да бүгенге балаларның язмышыдыр. Разилә абый, безнең әңгәмәнең традицион соравы бар. Ул да булса шулай яңгырый. Сез татар әдәбиятының киләчәген ничек фаразлыйсыз? Үмітсіз шайтан ди. Билгеле сез әйтмешле заманнар аяқатлы булса да, безнең әдәбиятыбыз яшәргә тиеш. Аның инде 1000 еллык тарихы бар. 1000 еллык тарихы булган әдәбият бер кайчанда юкка чыгарга тиеш түгел. Безнең туган телебез яшәгән вакытта, милли мәктәпләребез булган вакытта, милләт өчен җан атып биргән әдәби язучыларыбыз, әдипләребез булган вакытта әдәбият бер кайчанда юкка чыкмаячак. Билгеле татар әдәбиятының иң көчле жанры ул поэзия, шигърият. Шигърият инде ул әйткәнемчә һәр вакытта алдыгы рәттә булган, бүгенге көндә дә шулай ул. Шуңа күрә мин һич кенә татар әдәбияты юкка чыгар, аны укымаслар дип уйлый алмыйм. Минем әбинең әйткән сүзе бар иде. Акыллы кеше улым күп булмый ул дип. Китап укучылар бәлки бик күп түгелдер. Бөтен кеше дә китап кына укып бетера алмый, шигырь генә укып бетера алмый. Әмма ләкин ул һәрбер җәмгыятьнең, һәрбер халыкның бер затлы, зиялы бер өлеше була. Менә шул затлы, зиялы өлеше юкка гына чыкмасын. Чөнки безнең затлы, зиялы өлешебезне безнең халкыбызның инде 30-нчы, 40-нчы, 50-нче елларда шактый чистартканнар, юкка чыгарганнар. Һәм бүгенге көндә ул тагын башкалыкта башлады, бигрәк 90-нчы еллардагы хәрәкәттән соң, күпмедер дәрәҗәдә ирек яулаганнан соң, телебезгә ниндидер мөмкинлекләр туганнан соң бер буын үсеп чыкты. Менә шушы буын әле ныгытып аякка басып, безнең әдәбиятыбызны алга илтәр дип уйлыйм. Билгеле шөбһәләрем дә бар, чөнки милли мәктәбебезнең, милли мәгарифебезнең язмышы бик тә бүгенге көндә куанычлы түгел. Аның бүгенге көндә проблемалары искиткеч күп. Әмма ләкин гел булай гына бармас. Дөнья гел актан яисә карадан гына тормый, яисә гел бер төрле генә бармый. Минемчә бер аска төшә ул, бер өскә менә ул, менә бу аска төшүләр битәр. Без барыбер яңадан калкып чыгарбыз дигән. Нури Арсланның бер шигырендә, Атлантия дигән шигырендә шундый юллар бар. Без батырган сайын калыккан дигән. Без батырган сайын калкырга тиеш, һәм һич кенә дә юкка чыгарга тиеш түгел. Һәм һич шиксез безнең әдәбиятыбызның киләчәге булырга тиеш. Әдәбиятыбыз булганда халкыбыз яшәр, халкыбыз булганда әдәбиятыбыз да яшәр.